Узган шимбәдә Зәйнең яңа шәһәр урман буе шауыр килеп торды. Шәһәрнең оешма предприятие, төрле идарә хезмәткәрләре чаңгы буенча шәһәр беренчелегендә ярышты. Ярышлар сәламәтлек спартакиадасы кысаларында оештырылды. Сегодня я вам желаю честной спортивной борьбы, хорошего весеннего настроения, скользкой лыжни. Успехов вам! С праздником! Байрам белән сезне! Оешма хезмәткәрләре тырышып эшлиләр дә, спорт белән дә шөгыльләнәләр. Чаңгы шуучыларга һава торышы да җылы булды. Беренче булып стартка хатын-кызлар басты. Хатын-кызлардан Регина Краснова беренче, икенче урында Гөлназ Тихонова калды. Регина Волкова өченче урынны алуга иреште. Ир-атлар арасында финишка беренче булып Михаил Комендантов килде. Икенче урында Дмитрий Руди, өченче урында Максим Изосимов калды. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.